Хәерле кич, исәннәрмесез, дуслар, туганнар. Менә бүген без тозда ышкып куйган итне табаларга салдык. Аны инде 3 көн тоттык. Һәм инде кызу итеп пичкә ягабыз. Пич инде янып беткәч, аның кызуына шушы табаларны урнаштырабыз. Һәм инде бер 3 сәгать чамасы көтәбез. Ит кибеп пешәргә тиеш. Пичтә 3 сәгать тотканнан соң итне алдык. Бу инде әзер. Менә хәзер кабып карарга итне ничегрәк пеште икән, ничегрәк тозланды икән. Тозы күбрәк булса инде икенче юлы әзрәк салабыз тозны. Ай-ай, бик тәмле булган бу. Бу ит инде тана итеннән әзерләнде. Тана ите йомшаграк була. Аның инде ашарга да әйбәт, ашы шулпасы да тәмле була. Рәхим итегез, сезгә дә килеп шушыннан итләрдән авыз итергә. Барыгызга да исәнлек, саулык телибез. Киләчәктә дә шушылай бергәләп ашарга язсын. Барыгызга да кайнар сәламнәребез җибәрәбез.